Исәнмесез, мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле инста дуслар. Менә безнең тиздән 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме якынлаша, шуңа күрә барлык хатын-кызларны да шушы матур гүзәл бәйрәм белән тәбрик итәм. Менә әлерәк кенә бер вазгыять килеп туды. Без 6 март көнне Әтнәдә корпоратив алып барырга тиеш идек. Ни өчен идек дип әйтәм, чөнки бу корпоратив булмаса ахрысы. Чөнки бу корпоративка килергә теләк белдерүчеләр саны күп булмау сәбәпле, оештыручылар белән берлектә бу мәҗлесне уздырмаска дигән карар кылынды. Ләкин шуны әйтәсем килә, миңа соңгы арада берничә кеше Инстаграмга язды. Бу корпоратив булмыймы әллә, сез килмисезме әллә дип яздылар инде. Мин инде башта аптырадым, мен әйтәм, нишләп алай икән, һәм сорадым, ник алай сорыйсыз дип. Һәм миңа әйттеләр, янәсе шундый сүз чыгарганнар инде, имеш без чирлибез, безгә салкын тигән, без шуның өчен килә алмыйбыз. Хөрмәтле инста дуслар, хөрмәтле әтләләр, бу әлбәттә дөреслеккә туры килми. Без исән сау чирләмибез. Без 6 көндә, 7-се, 8-се көндә мероприятиеләрдә чыгыш ясыйбыз. 6 көнне безнең көндез дә эшебез бар. Шуңа күрә 6 көнне кич белән ресторанда булачак корпоративның булмау сәбәбе бездән түгел. Менә шушы мәҗлескә килергә теләк белдерүчеләр саны аз булу сәбәпле бу мәҗлес булмый. Шуңа күрә әлбәттә безнең үскә мондый мәҗлеснең булмау сәбәбен аударып калдыру минемчә дөреслеккә туры килми. Без моның гаепчесе түгел. Әлбәттә килмәүчеләр арасында, теләк белдермәүчеләр арасында бәлки безнең иҗатны бик аңлап, бик белеп бетермәүчеләр дә бардыр. Шуңа күрә моның инде сәбәбе бәлки башкададыр. Без инде монысын төпченеп тормыйбыз. Сезнең барчагызны да бәйрәм белән тәбрик итәбез. Игътибарыгызга бик зур рәхмәт.